Велоярышта катнашучылар бу кичне барсыда ике тегер мәшгулатларында Мөслим Йөрәге скверына җыелдылар. Бәйрәм башланганчы күңелләре күтәренке, йөзләрендә шатлык нурлары уйнаучы мөслимләр хезмәттәшләре, дуслары белән күңелле әңгәмә кырдылар, ял иттеләр. Бүген инде без алдынгылар хәрәкәте белән бергәлектә велоярышка чыктык. Миңа калса мондый чаралар бик тә кызыклы һәм яшьләр өчен бик тә кирәк. Шуңа без инде җыелып бүген бергәләшеп чыктык. Әни белән килдем, апам белән һәм кунак кызы белән килдем. Әйбер сәпиттә иргә ошый. Һәм бүген инде велопробег булачак. Бик теләп катнашам. Biz indi her yılını Uzak Hastayana kolektifi her yıldagıça şuşu velo yürüyüşke bu yılda şuşlay suyunuşup, şatlanışıp, jıyılışıp çıktık. Bu velo yürüyüşte barabızga da bulmuşlar tilek. Яшьләр көнен уңаена узган велоярышның тантаналы өлеше дә гимннар белән башланып китте. Чарада катнашучыларны район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов сәламләде. Biz gururlanабыз үзебезнең яшьләребез белән, чөнки районда нинди генә чара үткәрсәк тә, без инде яшьләрсез бер генә чараны үткәргән юк. Сәнгатьтә булсынмы, спорттамы, ләкин ниндидер фән бәйгеләрендә булсынмы, без инде яшьләргә таянабыз. Һәм бик зур рәхмәт әскилә үзебезнең яшьләргә, яшь гаиләләргә, оешма предприятиедә эшләүче яшьләребезгә. Россиядә дәвам итүче гаилә елы кысаларында бәйрәмдә катнашучы Айгөл һәм Динар Шәриповлар бу көнне котлаулар һәм истәлек бүләкләре ияләре булдылар. Шәриповлар гаиләсенә район башлыгының рәхмәт хаты һәм кыйммәтле сертификат тапшырылды. Шулай ук Игелек уят хәйрия хәрәкәтенең активистларына район яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлегенең рәхмәт хатлары тапшырылды. Яшьләр һәр вакытта хәрәкәттә була тиеш. Инде мискә телесе килә. Гомер буе яшь булып калыгыз. Чөнки яшьләр булган җирдә алга китеш, яшьләр булган җирдә яңалык, һәм инде яшьләр булган җирдә энергия. Безнең өчен энергия кирәк. Барыгыз да бәйрәмнәр белән. Тантаналы өлеш тамамлангач, велоярышта катнашучылар Мөслим Йөрәге скверыннан урамнар буйлап юлга кузгалдылар. Тиешле юлны узып үзәк мәйданга килгәндә, һәркемнең йөзләре алсуланган, күзләрендә шатлык очкыннары балкый иде. Төрле номинациялар буенча җиңүчеләр билгеләнде. Аларга Мизгел яшьләр үзәгенең грамотасы тапшырылды. Велоярышта катнашкан барлык мөслимләргә Мөслим логотипы төшерелгән бейсболкалар бирелде. Фәридә Ганиетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.